Таптағы жылы іштәлеклі құтлау хаты ямлы табиғатлы Үрмет ауылына юл ала. Үрмет ауылында яшәүче қадірлі тормыш иптәшем, әтиебез, қарт әтиебез, Латыпов Фауиз Әнәс улын күркәм юбилейі 65 яшы белән ихлас котлыйбыз. Безнең кадерлебез 1955 елның 1 августында Тыпый авылында 3нче бала булып дөньяга килә. Ул сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел кеше. 1985 елның 4 гыйнварында Үрнәк авылы сылуы Фәнилә Мәгариф кызы белән гаилә корып җибәрәләр. Алар 2 улларына гомер бүләк итеп, тәртипле итеп үстереп, яхшы тәрбия биреп, югары уку йортларында укытып, күңелле матур туйлар ясап, инде балаларын үстерергә ярдәм итәләр. Мал-туар, кош-корт үрчетеп, бакча тутырып, җиләк-җимеш үстереп, матур итеп дөнья көтәләр. Әниебез гомер буе әтиебезнең терәге, уң кулы булды. Без аларны пар аккышларга тиңлибез. Бер-берсенә тугры булып, очраган авырлыкларга бирешмичә, матур итеп дөнья көтәләр. Кулга-кул тотынышып, 35 ел тормыш сукмагыннан бергә атлыйлар. Кадерле әтиебез, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 65 яшь тулы уңай белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Әти, син аныкларың эчендә ягымлы карт әти. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, балаларыгызның, аныкларыгызның игелеген күреп, озын-узак гомер итегез. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, тагын озак еллар сау-сәламәт, муллыкта, балаларыңның игелеген күреп, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, яшәргә дә яшәргә язсын. Гомерең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерлек. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм кадерле. Безнең өчен күпме тырышасың, борчыласың гомер эчендә. Онытмабыз сине бер вакытта. Рәхмәт сиңа барсы эчендә. Яшәү маягы син безнең өчен, кешелегең белән үрнәк син. Мең рәхмәт биргән тәрбияңә. Безнең өчен һәрчак кирәк син. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәнилә, балаларың Фәрит, Луиза, Наил, оныкларың Айзат, Юлия. Хөрмәтле Фауиз Әнәс улы, 65 яшьлек матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Һәр яңа көн уңышларга таба, дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау-сәламәт булып яшәүегезне теләп калабыз. Һәм якыннарыгыз сөйләгән музыкаль бүләгебезне тапшырабыз.
Yazmışыбыз бүләге зиннәти, өйебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Өйебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Өйебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз